Сәлем достар, менә шушындай велосипед алып жібердім. Электровелосипед Ado A20S деп атала. Аның көшәрінде батарейкасы орнашқан, бүкләніп жиыла тұрған велосипед. Ния мындайны алырға булдым, ниязға күшәтергә булдым. Ул бик гади итеп жиыла. Жайлыгын саклап була балконда. Үйгә өстерәп бирмәс өчен инде 3нче этажга мендерәсе булмасын өчен машинаның багажнигына салып куям мин аны. Бик җайлы. Нәрсә әйтәсем килә, полный батарейканы 3-4 сәгатьтә заряжать итә. Төнгә калдырсаң, иртәнгә заряжаться итә инде. 2 көнләп йөрергә җитә, заряжать итмичә. Весы 20 генә кило. Бу бер багажный сумка шамасы. Беренче классны беткән кызга алдым. Бу сәпитне йөрүен йөри, буе җитә. Чуть кенә менә киләсе елга уже таптаман булачак. Нинди плюшкалары бар бу сәпитнең. 20 диаметры тәгәрмәчләр бар. Бәләкәй генә фарысы. Педальләре мыналай итеп җыела менә. Басыла да, хоп. Так, менә монда күчәрдә утыра. Монса батарейкасы. Менә шуннан басып кабына. Сүнә. Тормозлары дисковый. Электромотор тәгәрмәчендә. Менә ремень. Сип урынына. Менә ниләр җыела. Монда күчәреннән бүкләнә. Руле дә бүкләнә. Менә булай итеп кабына. Менә 2 көн йөрергә җитә. Рәхәтләнеп, җилдереп. Моның приложениесе бар телефонда. Приложениесендә разработчикның функциясын ачып була. Паролен кертәсең дә и скоростьны күчереп була. Нинди скорость кирәк икән? Монда 35, 20, 25, 40 када куеп була. Булай 30 километр белән йөрергә миңа инде җитә. Кечкенә кызга инде 20-дә җитә, 20-гә дә төшереп куйсак була. Кечкенә кыз йөргәндә аңа төшереп куям инде разработчик функциясына кереп. Бу иң җиңел велосипед үзенең классында. Бүтән велосипедлар карасаң авыр җыелган килеш размерлары булайга 68, 86, булайга 40 сантиметр була. Балконга или машинаның багажнигына сыя. Мин бу сәпиттә 1-2 атна йөрдем. Йөрергә бик шәп, бик җайлы, бик җиңел. Бер алып җыйгач, башта ниндидер бер тавыш бар, шыгырдаган. Веломастерга күрсәткәч, спицалар бушаган булган. Шуларны тарттырдылар. Бер дигән йөрим шуннан бирле. Менә мондай алып куйдым замок. Гади генә. Шул җитә дип уйлыйм. Рәхмәт караганыгыз өчен. Сорауларыгыз булса языгыз.